Гыйнварның календарында 14 бүген. Без кабат тапшырыны башлыйбыз һәм экраннар алдына Иске Зеленая авылында гомер кичерүче Бадамшин Иршат Равил улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән ихластан яраткан хатыны Фирүзә Мөхәррәмовны котлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен җиткерәсе килә. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Узак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчә диләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, Иршат гомере буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле. Чөнки гомеремнең бизәге, балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме, нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу тормышның җил давылларыннан юлларында саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Иршат дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет чәчәгем, син кыю бөркеткәем. Син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Кадерле Иршат Равилевич, яраткан тормыш иптәшегез юбилеегыз хөрмәтенә матур җыр да бары тик сезгә генә дип сайлаган. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк аны.
aşna yolların birgellep öterbiz sen menen men senden menga baxtli yetterbiz yüzümü saylagan yazmışna yolların birgellep öterbiz sen menen men senden menga baxtli yetterbiz sen menen men senden menga baxtli yetterbiz menga baxtli yetterbiz Язмыш үзе ике бишле куйган мөхтәрәм юбиляр Иршат Равил улы Бадамшинга чираттагы котлау хатын багышлыйбыз. Бу юлы үзләренең иң кадерле, яраткан әтиләрен һәм бабаларын, кызы Лилия, кияве Радик, оныклары Аделина һәм Альбина, кызы Люция, кияве Фаил, оныгы Айрат, кызы Ләйсән котлап китергә булдылар. Юбилеең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшең тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Кадерле әткәебез, без сине нык сагындык. Оныкларың да сиңа гел барырга ахталып торалар. Шул кадәр бабаларын яраталар алар. Рәхмәт сиңа. Сәламәтлегеңне кызганмыйча, безнең өчен кайгыртып, мал табып, бала чакта матур яшәткәнең өчен. Үсеп җиткәч тә, һаман безнең хакта кайгыртып яшәгәнең өчен. Кылган изгелекләреңне меңләтә кайтарырбыз, газизебез, Алла теләсә. Әтиебез, әзрак тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, кешең, җаныбызны изеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Әткәебезнең бит бүген матур туган көннәре. Йокысыз үтә шул яшь бик аның кара төннәре. Безнең хакта ул уйлана, бастырырга аякка, үсеп җиткәч таралыштык төрлебез төрле якка. Тик әткәй, без онытмабыз синең җылы җаныңны. Тырышырбыз без бизәргә синең һәрбер таңыңны. Бүгенгегә без читтә ул, котлыйбыз бәйрәм белән. Назлысыбыз килә сине моңлы, матур җыр белән. Кадерле Иршат Равилевич, бала аныкларыгызның бар теләкләрен матур җырга үреп, бәйрәм сәламе буларак күркәм җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең
Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз